Чараның ачылу тантанасында Мөслим лицееның унберенче сыйныф укучылары тәүге тапкыр мәктәпкә килгән беренче сыйныф укучыларын җитәкләп керде. Беренче сыйныф укучылары белән танышыр өчен мәктәпкә кечкенә полицейский килде. Ул укучыларның мәктәп тормышы белән кызыксынды. Заманасы шундый, сораулар алырга ике укучыны китерегез. Беренче һәм унберенче сыйныф укучылары үзләрен белән таныштырды, әзерләгән флешмобларын тәкъдим итте. Чарага килгән кунаклардан тәбрикләүләр һәм район җитәкчелегеннән бүләк итеп, яктылык кайтарткыч значоклар кабул итте. Белем беркайчан да үзенең бәясен югалтмый. Һәрбер невостребованных знаний не бывает дип әйтәләр, русча әйткәндә, әйме? Шуңа күрә белемне жадность белән алыгыз. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә дә чара бик күңелле үтте. Бәйрәм мәктәп укучыларының Туган тел бию чыгышыннан башланды. Чараның иң матур һәм истәлекле өлеше беренче сыйныфка килгән 21 укучыны һәм унберенче сыйныфка баручы сигез егет-кызны сәламләү. Чарага килгән Татарстан Республикасы Премьер-министры ярдәмчесе Тәүфит Хәмәдишин Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Миңнехановның мөрәҗәгатен җиткерде. Хөрмәтле мөслимлеләр, кадерле укытучылар һәм мәгариф өлкәсе хезмәткәрләре, укучылар! Якты өметләр, балаларның һәм өлкәннәрнең елмаюлары, көтелгән очрашулар шатлыгы, ә иң мөһиме, белемгә омтылып, хисләре белән тулы зур бәйрәм уңаеннан тәбрик итәм. Мөслим гимназиясе укучылары фән олимпиадалары җиңүчеләре, имтиханнарда югары уңышларга ирешкән укучыларга бай. Киләсе уку елында да укучылар сынатмасын иде. Кадерле укучылар, белем алу ул зур тырышлык, зур үҗәтлек таләп итә торган шөгыль. Бу шөгыльне алуда кыю булыгыз, үрләргә, яңа уңышларга укытучыларыгыз белән бергә янәшә атлагыз. Бу көн укучылар өчен генә түгел, ата-аналар өчен дә дулкынландыргыч. Чарадагы әниләр һәм балаларның бердәм чыгышына чараның кунаклары сокланып карады. Минем инде менә беренче, унберенче класска кыз бара. Аларга инде унберенче классларга шулай ук инде яхшы иттереп укып, ЕГЭларын яхшы иттереп бирүләрен теләп калабыз инде. Шул чын күңелдән бәйрәм белән. 1 сентябрь белем көне. Бөтен-бөтен укытучыларны, барлык укучыларны 1 сентябрь бәйрәме белән чын күңелдән котлыйм. Укытучыларга авыр хезмәтләрендә зур уңышлар, түземлекләр бирсен. Балаларга ак юллар, сәламәт булсыннар, бишле билгеләренә генә укысыннар барсы да. Белем бәйрәменең иң көтеп алынган мизгеле беренче кыңгырау чыңлавын укучылар да, кунаклар да бик көтеп алды. 2023-2024 уку елына Мөслим гимназиясенең беренче сыйныфка инде 63 укучы килә, 3 класс. 11 сыйныфка безнең 25 укучы. Әлеге уку елыннан медицина классы ачыла. 9, 10, 11 сыйныфларда әлеге өлкәдә тирән тел белемнәре алучы укучыларны без инде аерым класслар итеп җыйдык. Быел без 11 сыйныфка укырга барабыз. Әлеге ел безнең өчен бик җаваплы ел, шуңа күрә үзебезгә зур уңышлар телим. Сыйныф җитәкчебез Илшат Ильясовнага бик зур рәхмәтләр. Мөслим политехника техникумы укучылары өчен дә бүген яңа уку елы башланды. Политехника техникумы быел 75 студентны кабул итте. Студентлар да белем көненә җыелып, район башлыгының тәбрикләү сүзләрен тыңлады. Тантаналы чараны концерт номерлары бизәде. Рәмилә Сәлимова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.